Әйтегіз біз немәлік үшін, яратабыз 20 үшін, потому что 20 үшін өзгәрә бұл дүнияның төсі. Безгә бүләк китердәр туксай, эсендә туксай бүләккә бай. Сафы юк баш свежие носки, кружка, майка, хата, тапочки. Ултырабыз киеп камуфляж, хатындар наводят макияж. Ултырабыз без көтеп бүләк, ирдәргә лә игътибар кәрәк. Безгә бүләк китердәр туксай, эсендә туксай бүләккә бай. Сафы юк баш свежие носки, кружка, майка, хата, тапочки. Кадерләйләр безне хатындар, безне уллар нык яраталар. Кредлә кырынырга алганда, битте басмаһын дип акалдар. Безгә бүләк китердәр туксай, эсендә туксай бүләккә бай. Сафы юк баш свежие носки, кружка, майка, хата, тапочки. Безне яраталар ни өсөн, календарьдың 20 өсі. Бұл һорауга без яуап бирдек, көтә хатын марттың дигеден. Безгә бүләк китердәр туксай, эсендә туксай бүләккә бай. Сафы юк баш свежие носки, кружка, майка, хата, тапочки. Безгә бүләк китердәр туксай, эсендә туксай бүләккә бай. Сафы юк баш свежие носки, кружка, майка, хата, тапочки. Безне яраталар ни өсөн, календарьдың 20 өсі.